Аның гөмумән сыйфатлары. Пәйгамбәребезне Аллаһның аңа салаваты һәм сәлеме булсын, иң камил рәвештә сыйфатлаучы кеше ул үзе булды. Ул булай дип әйтте: "Мин Мөхәммәд. Аллаһның кулы һәм рәсуле. Һәм мин үземне Аллаһ минем өчен билгеләнгән дәрәҗәдән дә югары куюларын теләмин." Ул Аллаһның аңа салаваты һәм сәләме булсын, кешелек һәм әхлакый сифатлары бойынша кешеләр арасыннан иң яхшысы иде. Аллаһ тәгалә әйтте: "Дөреслектә син күркәм хылыктасың." Аишада, Аллаһыннан риза булсын, аның әхлагы Қур'ан иде, деп әйтті. Ол Қур'ан бойынша, Анда билгеләнгән шикләне үз мише яшәде. Һәм ул үзеннең шөкер итеуин Куръанга тәңгәл килүе белән белдерде, һәм Куръанга каршы килүчеләргә ашулы булды. Халил Аллаһ, ул Аллаһның аңа салаваты һәм сәлеме булсын, булай дип әйтте: "Шынлыкта Аллаһ мине Ибраһимны сайлаган кибек яқын дусты итеп сайлады.